Илфруза Мөхәддинова тормыш иптәше белән бергә 2 бала тәрбияләп үстергәннәр. Балалары үсеп җиткәч, гаилә корып аерым яши башлаганнар. Хәзер инде 2 кеше өчен генә йорт зурга әйләнгән. Мөхәддиновлар тәрбиягә бала алу турында уйланып, бигрәк тә кыз бала булган өметләр белән хыялланган булганнар. Әмма тормыш аларның кулларына бер юлы 4 баланы ышандырган. Киңәшләштек тә идем балалар алыйга әле күрсәтәләр телевизордан, жәлләдем инде. Мунча ягабыз, целый казан су кала, әрәм булып, мәйтәм рәхәтләндереп шуларны юындырыр дип. Тик менә гаилә башлыгы Фәнил Мөхәддинов гына бу бәхетнең тәмен озак итеп тоеп кала алмады. 2012 елда ул каты авырудан соң вафат булды. Алар кайтмыйча утырып чәй дә эчмәдек без үзе икебез генә. Кайтсын инде берсе булса да, алар белән күңелле бит. Олар белән тәмле бит чәй ди, менә тәрзәдән авырта башлады. Тәрзәдән шуларны карап көтеп торадыр инде. Үз балалары шикелле берсендә бер аермадык без. Андый кеше килсә дә, монда кайсы үзегезнеке соң сезнең дип сорыйлар иемне. 2021 елның декабрендә Илфруза Мөхәддинова янәдән 3 баланы тәрбиягә алган. Алмаз 9нчы сыйныфка бара. Яңа гаиләдә ул иң улысы. Диләрә 5нче сыйныфка бара. Алар Мәшкәрә коррекция интернат мәктәбендә укый. Алинә Мәшкәрә урта мәктәбенең 3нче сыйныф укучысы. Беренче очрашудан соң алар әни дип шалтыраттылар һәм килеп җиткәнче телефон аша еш кына аралаштылар. Алмаз бигрәк тә көн саен әни, син безне кайчан килеп аласың инде дип үзгәләнде. Өчесе дә бик тырышлар. Математика фәнен яраталар, һәрберсенең рәсем ясау, акробатика һәм башка төрле кызыксынулары бар. Футбол белән мавыгам, еш кына дуслар белән уйнарга чыгам. Күптән генә түгел гөмбә җыюга чыгып кердек. Күп җыйдык. Диләрә шулай ук спортның актив төрләре белән дә шөгыльләнә. Алинә иҗади шәхес һәм сәнгать белән мавыга. Ул өй мәшәкатьләренә күбрәк игътибар бирә. Мин аюлар ясарга яратам, чөнки алар йомшак һәм матур. Балалар шаянда була, кайвакыт бер сүзен дә тыңларга теләмиләр. Ә менә тәрбиягә алган балалар белән үзеңне ничек тотарга кирәк? Аларның йөрәкләрендә булай да яра. Ышанычын яулау җиңел түгел. Аерым очракта әдәпле караш кирәк. Эшкә өйрәтеп үстердек Аллага шөкер. Үзем эшли ала эшне дә, әйдәгез әле бергә эшләргә әле дип гел бергә эшләдек. Менә аларга рәхмәт әйтәләр. Һәр кич белән әнием, сиңа тынычлык кылар дип ишетүе, нәни генә бер баланың көчле кешегә әверелүен күрү, аның яратуын, елмаеп көлүен ишетү, моннан да зур бәхет бар микән ул? Адилә Шакирова, Руслан Мөбарәк, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.